Hayırlı kiş. BRICS саммиты вакытында республикабыз бүтін дөньяга толерантлык үрнәген күрсәтә алды. Тапшыруны Берләшкән Милләтләр Оешмасы генераль секретаре Антонио Гутерриш сүзләреннән башлап җибәрәсе килә. Республиканың уңышын ул алтын өч почмак кагыйдәсе белән аңлатты. Беренче почмак тарих, традиция, мәдәният булса, икенчесе гармонияле төрлелек һәм ул төрлелек фантастик бердәмлектә. Христианнар, мөселманнар, башка төркемнәр бер-берсен аңлап бергә яшиләр. Üçüncü почмак инновацияләрнең заманчалыгы һәм киләчәккә омтылу. Халыклар бердәмлеге көнендә тагы бер кат безнең республикабыздагы милләтара мөнәсәбәтләр, дуслык үрнәкләре һәм толерантлык турында сүз алыйк әле. Исәнмез, кадерле кунаклар, сөйләшәбез бик тә мөһим тема турында безгә калса. Ирек әфәнде, беренче сорауны сезгә юллыйсыбыз килә. Безнең республикабызның көчле ягы чыннан да толерантлыктамы һәм аның үрнәкләрен атап китегез әле. Без күрәсең, толерантлыктан да алгарак киткәнбездер, чөнки Халыклар Ассамблеясы рәисе Фәрит Хәрилович Мөхәммәтшинның сүзе бар иде. Әйдәгез әле толерантлык сүзен кулланмыйк. Без бит толерантлык турыдан-туры тәрҗемәсе ул бит инде бер-береңне түзеп тору, бер-береңә юл кую. Біз аннан инде ерагырак киттек. Біз бергә яши беләбез. Без инде бу сүздән үстек диясегез килә. Без үстек, без алдагы без инде чираттагы баскычында дип әйтә торган иде. Бу чыннан да шулай, толерантлык дигәндә без халыклар дуслыгы дип кулланабыз. Аны дуслык дисәң дә, дуслык бит инде ул тагын менә 3 баскычтан тора бит инде. Бүтән кешене дә яратып булмый. Чөнки син яратасыңдыр бәлки, ә сине яратмыйлар. Бүтән кеше белән дус булып та булмый. Әмма без менә бер илдә, бер шәһәрдә, бер җирдә бер-беребез белән тату яшәргә, өйрәнергә тиеш. Менә шушыңа өйрәнгәнбез икән, моны инде толерантлык дип әйтергә мөмкин. Бәлки дуслык та түгелдер, мәхәббәт та түгелдер. Әмма бергә яши беләсең икән, димәк, шуннан да бу гармония, бу толерантлык бар дигән сүз. Яхшы, менә әлеге дә баягы инде телдән төшмәгән BRICS саммиты кысаларында шушы толерантлык үрнәге ниндирәк булды, күзгә ташланган, аның үрнәкләре булдымы? Бәлки Илнарга биреп карарбыз әлеге сорауны. Иң төп толерантлык инде BRICS-ка кайтсак, ул гомумән дөньядагы күп халыклар бергә җыелып, ниндер үз уртак проблемаларын чишү, шундый площадка булу, ул инде турыдан-туры бу толерантлыкны күрсәтә. Димәк, инде ул без инде әйтәбез теге глобаль көнчыгыш илләрне дип әйтсәк инде. Ул әлбәттә алар арасында толерантлык бар. Но мин шулай ук килешәм, толерантлык сүзен яратмыйм, чөнки ул түзү һәм аны дөнья күләмендә күбрәк теге чит илдән, чит җирләрдән килгән диаспоралар арасында түземлекне турында әйтәләр толерантлык. Ә бездә Россия эчендә инде монда халыклар уже 100 гасырлар буе, 100 еллар буе бергә яшәгән. Монда әлбәттә тугандаш булсак та, мин тугандашлыкны тоже бик яратмыйм, чөнки ул бик дөрес булмай. Мин ничек дип әйтәм, иң дөрес ул хөрмәт итү. Тугандашлык ул туганнар арасында булырга мөмкин. Халыклар арасында төрле ситуациялар бар, ләкин хөрмәт итү беркайчан да югалмаска тиеш. Әйдәгез алайса бер сүзне алыйк, менә бу толерантлык сүзе. Хөрмәт итү булырга тиеш. Хөрмәт итү, чөнки хөрмәт итү ул үз бер-береңнең мәнфәгатьләрен хөрмәт итү, аларны санга сугу дип әйтәйек инде. Һәм менә шул чын ихлас булу, әйме? Ике якта мөнәсәбәттә монда ниндидер менә Ирек әфәнде әйтмешә, түзү позициясын сайламый, икесенә дә рәхәт бу чакта. Бергә яши белү. Осталыгы дип әйтергә мөмкин. Бәлки менә шулай дип әйтергә. Дуслыгы да, толерантлык та ул ниндидер казённый, ул ничектер дәүләттән килгән ниндидер терминология, ул чын кеше арасындагы ихласлык әйбер түгел, хөрмәт итү ул менә әлбәттә. Яхшы, менә толерантлык сүзен без гомумән хәзер инде ничектер теге аңлатырга тырышсак, дөньядагы вазгыятьтә бу толерантлык ни дәрәҗәдә хәзер? Менә BRICS-тан гына түгел, гомумән алганда глобаль шушы сүздә яңгырады. Әлбәттә, ул юк инде. Хәрге дөньяда кызганычка каршы, ничек дип әйтәйем инде, күпчелек халыклар һәркеме үзенең мәнфәгатьләре өчен кайгыра, көрәшә. Менә шул вакытта гына бәлки ниндидер модельне эзләп табырбыз, ләкин дөнья күләмендә карасаң, менә соңгы 10-15 ел милләтләр арасындагы низаклар күбрәк күбәя башлады. Һәм моның киләчәге ничек? Дөнья күләмендә әлбәттә шулай. Ярый, алайса дөнья күләм турында сөйләшмик. Монда ниндидер прогнозлар начар булыр дип курыкты ахрысы. Россия күләмендә сүз алып барсак, менә Рүзәл, син төрле өлкәләрдә йөрисең, менә бу толерантлык, хөрмәт итү, дусларча яшәү, бер-береңне аңлашып яшәү сизеләме, юкмы башка халыклар арасында, безгә татарларга карата шул исәптән?
Biz şundan da bik köp yürüyüz, bik köp халыкларны күрәбез, bir-birisi белән мөгамәләне күрәбез. Һәм әлбәттә ситуациялар төрле. Күп очракта татарларга бөтен җирдә уңай карыйлар, чөнки тырыш халык, булган халык, нәрсәгә алынса да эшли ала торган халык. Гомумән кайбер регионнарны беләбез, ишетеп беләбез. Анда татар авылларына, татарлар яшәгән җиргә теге җитәкчелекне дә алып бару еш күзәтелә бит инде. Менә безнең регионда ничек матур дус яшиләр дигән әйбер. Һәм әгәр менә безнең җумһуриятебездән, Татарстаннан тышка чыга башласак, әйткәнемчә, Россиянең күп милләтлегенә шакката башлыйсың. Менә бу хәтле милләт bir ildə, bir territoriyada şulay яши алуы бүгенге көндә ниндидер, менә әгәр без дөнья вазгыятен хәзер алсак, бу чыннан да бик гаҗәп ситуация. Һәм моның төбе нәрсәдә дип еш кына уйлый да башлыйсың да, аннары инде менә бүгенгесе, гафу итегез бу сүз өчен, бүгенге көндә алып барыла торган сәясәткә дә бәйледер. Чөнки бүген без барыбер ниндидер иректә яшибез. Айрым bir кешегә тагыла торган позиция юк, ниндидер идеология юк. Шул исәптән дә кеше үз ирке белән яши. Үз ирке белән яшәгәч, аның иреге... Монда үз иркендә яшәү киресенчә, кире ситуация, кире мөнәсәбәт булдырган ким бит. Кешенең табигатендә, әгәр дә үз ирке белән яшәү, синең иркең, теге бөек философлар әйтүенчә, синең ирегең, азатлыгың башка кешенең азатлыгы башланган җирдә бетә. Менә син әгәр дә башка кешенең территориясына кирми башлыйсың икән, менә шул очракта бу кеше өчен табигый халат. Аңлашыла, әгәр дә без теге шуннан да түзеп яшәү дигән әйбер, ул ниндидер локаль очрак булырга мөмкин, ләкин кешенең әгәр ниндидер позициясе бар икән, фикере бар икән, сез үзегез дә сизгәнегез бардыр, әгәр кеше дин тота, башка кешегә зыян салмый, бу очракта аңа автоматик рәвештә хөрмәт арта башлый. Ниндидер үзенең йолаларын үти, әйбит, күп очракта ул йолалар бит бөтенесе шундый позитив рухта. Анда күршеләрне телевидениедә эшләмидер бит бу егет. Туктатып та алмый, телевидениедә эшләмисездер бит аны. Аннан бит инде без теге татар авыллары буенча күбрәк йөрибез. Һәм крашеннәрдә дә булабыз инде, мәсәлән, шулай бит. Монда инде барыбер шул кешеләрнең бер-берсе белән татулыгын кадерләү бар. Аларда һәрберсендә Аллага шөкер, менә без тату яшибез, менә булар белән дә тату яшибез, тегеләр белән дә тату яшибез дигән позиция еш ишетелә. Һәм моңа мин кайда йөрсәм дә куанам. Һәм үзебездә республикада бездә беренче чиратта без тату яшибез. Менә моңа ничек ирешә алганбыз микән? Төрле диннәр, һәм без бөтенесендә хөрмәт итеп, безнең ширкәү янында, мәчет янында, ширкәү дигәндәй, ничек моңа ирешә алдык? Тарихны калашсак бит, гомумән алганда күп кенә сугышларның нигезендә менә дини каршылыклар торган. Ә без шундый бер модель тапканбыз. Аллаһның рәхмәте белән, әгәр дә менә игътибар итсәгез, мәсәлән, мәчет белән ширкәү янәшә торса, кашан азан әйтәләр, ширкәүдә бер нәрсә нитмиләр, инде тыңлыйлар азаннарын. Кашан ширкәүдә кагалар, бездә азан әйтелми. Ягъни барыбер менә хәзрәт белән шушы поплары, алар дус булып яшиләр. Шунда әлбәттә һәр нәрсә башыннан башлана. Без мәсәлән телевизорны ачсак, анда бергә утыралар мөфтиләребез, бергә утыралар попларыбыз, башка дин вәкилләре, һәм алар бергә булгач, халык та карале, алар бергә утыра бит. Нәрсә безгә белергә дип. Шул ук вакытта Аллаһның рәхмәте белән Раббыбыз Алла Куръан китабында да әйтә. Мин сезне ди төрле милләт итеп бүлдем. Һәм нәрсә ди? Бер-берегезне литаарафу, бер-берегезне белер өчен, өйрәнер өчен. Һәм менә шушы аятларны безнең халкыбыз Аллага шөкраны үти. Мәсәлән, урыс халкында постлары башлана, безнең кешебез бит аны чәйгә чакырмый, әйдә әле сиңа күчтәнәч бирим дип әйтми, чөнки аңлый иште аның посты. Мәсәлән, бездә
ураза башлана, шул ук урыс күрше ул безне обедка, чәйгә чакырмый бит. Сездә ураза, сездә ярамый бит. Аннары кич белән бергә нитәрбез дигән фарманда әйтәләр. Шуңа күрә менә ул барыбер без әби бабайларыбызга, без хөкүмәткә, без гомумән Раббыбыз Аллага шөкер итеп, менә шушы модель чыкты. Чөнки аны айрым теге хөкүмәт генә, айрым кешеләр генә, айрым дин генә дип әйтеп булмый. Менә кайчан бөтенесе бергә булгач, татулыкта булгач һәм матур мисаллар күргәч, халык та аны күрә һәм халык та аны үти. Хәзер Гафур сорау өчен менә бармы сезнең дә танышларыгыз арасында дус батюшкагыз бәйрәмдә тотып шалтырата торган, яза торган шундый танышларыгыз бармы? Әлбәттә бар, алар берничәү, мәсәлән, хәтта аларның бәйрәмнәр булганда шалтыратып котлыйбыз, безнең бәйрәм булганда алар шалтыратып котлыйлар, бер-беребезгә кунакка теге өйрәнер өчен хәтта йөрибез. Мәсәлән, гаилә мәчете янында ширкәү төзиделәр бит теге Сахар урамында, һәм искечә, кызык бит инде ничек төзиләр, менә стеналары менә шундый. Шул батюшка шалтыратып чәйгә керсәк ярыймы? Ярый. Шунда инде карап ничек менә искечә. Без бит хәзер яңача теге ярты кирпич итеп төзибез. Алар менә бөтен тәртипләрен үтәп төзегәннәр һәм без кызыгып шуны өйрәнә иде. Менә бәйрәмнәрдә чыннан да бу дуслыкны, бигрәк тә менә шушы милли бәйрәмнәрдә күрсәтергә җиңел. Беренче чиратта бу үзе бәйрәм үк кем өчендер оештырыламы? Ә менә көндәлектә, ниндидер тормышта, менә бу без бәйрәмнәрдә күрергә өлгергән дуслык никадәр шагыла соң? Бәлки сезгә сорау бир идем, ләкин безнең реклама вакыты җиткән икән. Рекламадан соң дәвам итәрбез. Халыклар бердәмлеге көнендә сөйләшәбез никадәр әлеге бердәмлек нык һәм әлеге дуслык чыннан да без сөйләргә өйрәнгәнчә, без мактанырга өйрәнгәнчә 100%лымы? Әлеге сорауны юллыйсым килә Гаяз әфәнде сезгә. Чыннан да бәйрәмнәрдә әйтеп узганымча, менә бу дуслыкны күрсәтү бик җиңел. Йолалар аша, ниндидер җыеннар аша, ә көндәлектә бу дуслык шуның кадәр үк мактанырлыкмы соң? Yani көндәлек тормышта шулай итеп иң теге ассамблея ягынан аңлатасым килә, Татарстан ассамблея буенча инде. Анда инде беләбез, Татарстаныбызда 175 милләт яши, һәм дә ассамблеябыз канаты астында безнең 39 милләт. Шул 39 милләттән кемнәрне күрәбез инде, кемнәр белән аралашабыз, нитәбез инде, алар нәрсә ди? Алар инде бер-берсен әлбәттә хөрмәт итеп күрешәләр, сөйләшәләр, бәйрәмләргә чакыралар, нитәләр. Бәйрәмнәрдә бәйрәмләргә чакыралар. Һәм дә әлбәттә күрәбез, чөнки арабызда йөрибез инде. Без дә арабызда аларның араларында йөрибез инде. Алар да үз араларында әлбәттә бик дуслыша инде. Бит яңалыкларда чыга, менә бүген кич белән, кичә кич белән бер милләт вәкилләре икенчесе белән сугышканнар. Шулай булган, булай булган дип, андый вакыйгалар юк түгел бит. Ягъни андый вакыйгаларны күргәнем юк. Ягъни әлбәттә ул хәлләр булмый бездә. Бездә бик дуслык йорты ассамблея дип әйткәч инде, без күбрәк теге дуслаштырабыз анда. Ул кемнәр монда килә икән, без дуслаштырабыз. Шуңа күрә асыл эшебез, асыл максатыбыз анда инде аларны дуслаштыру, берләштерү инде, менә бердәмлек ясау. Шуңа күрә бик андый хәлне күргәнебез юк. Сез үткәргән чараларда бихисә гомумән менә башка милләтләргә республикабызда игътибар бик күп, һәм бу үткән чаралар буенча да без моны авыз тутырып әйтә алабыз. Нинди чаралар үтә һәм иң актив диаспоралар, иң актив халыклар ниндиләре бүген? Безнең республикабызда инде төрле милләтләр бик дус тату яшиләр, һәм инде төрле проектлар үткәрелеп килә. Әйтеп китәсем килә, менә үзебез Казан мэриясе милли бүлек белән инде күп кенә чаралар үткәрәбез, һәм инде монда безнең менә әйтеп китсәк 3нче ел рәттән Древо жизни Байтирәк дигән проектыбыз үтә, һәм инде бу Казан уртасында, монда инде безнең Татарстанда яшәгән төп милләтләр җыелалар. Татарлар, руслар, чуашлар, марилар, башкортлар, керәшеннәр, һәм инде алар гына килмиләр, башка безнең республикабызда яшәгән, Казанга килгән кунаклар да шулай бу чараларга бик яратып йөриләр, һәм инде шул бәйрәмләр әлбәттә безнең халыкларны бик берләштерә. Һәм бу халыклар бик актив, бу чараларда гына түгел, башка чараларда да, менә Дом дружбы чараларында да бик күп кенә катнашалар. Һәм инде әлбәттә менә бу чаралар аларны гел берләштереп тора. Сез үзегез ничә күпме халыкның җырын беләсез? Яттан. Без 9 телдә җырлыйбыз Зәкәрия төркеме белән. Без инде менә 4 милләтле төркем, 4 кыз без. Һәм инде менә бәйрәмнәргә күчеп әйтсәк тә, минем дә шулай әйтеп китәсем килә. Икебез безнең мөселман дине кызлары, икебез православ диннеке. Һәм инде Ураза бәйрәме
тәмамлангач, без инде кызлар белән җыелышып, кыймаклар пешереп, алып киләм, бергәләшеп чәй эчәбез, чатта бер-беребезне котлыйбыз. Пасхалары тәмамлангач, әлбәттә безне менә куличлар белән, буялган күкәйләр белән шулай безне тәбриклиләр, без дә аларны тәбриклибез. Без инде менә 8 ел эшләп киләбез һәм инде менә ул дуслык безнең төркемдә җырлар аша гына, традициялар аша гына түгел, инде без чыннан да бергә дус тату гаилә булып беттек. Менә котлау дигәннән минем дә өстәп әйтәсем килә. Мине мәсәлән Пасха белән котлауга өйрәттеләр руслар, ягъни урыслар. Алар мине башта котлыйлар безнең дини бәйрәмнәребез белән һәм алар котлаганнан соң берничә ел рәттән мин мәйтәм шаккатым, ничек менә алар белеп, шулай итеп хөрмәт итеп котлаганнан соң мин дә яза башладым ана рус дусларыма менә шулай бәйрәм белән котлап. Котлыйсың алай сәйме, онытсың бердә. Онытмыйм, котлыйм һәр вакыт. Ирек әфәнде, сезгә күчәбез тагын менә шуннан да бер-беребезне хөрмәт итеп, дустана яшәүнең дә бер шиге булырга тиеш, толерантлык да бер шиге булырга тиеш. Башка милләтләрнең мәнфәгатьләрен кайгыртып, үзеңнең милләтең турында ничек онытмаска, ничек менә моның алтын урталыкны саклап калырга? Менә монда табигый мисаллардан да, әгәр дә кемдер Пасха белән котлап, йомыркасын алып килеп, сине үгетли башласа, синең динең дөрес түгел, менә минекенә күч дип. Менә бу инде каршылык булыр иде. Бу шикне үзәргә ярамый. Гомумән эзләргә кирәк уртак әйберләребезне. Менә безгә дин җитәкчеләребез республикабызда безгә дә һәм гомумән илебезнең башка төбәкләренә шундый матур үрнәкләр күрсәтәләр. Мин бик рәхмәтле. Менә инде ул мәрхүм митрополит Феофан бар иде, безнең Камил хәзрәт белән икесе бергә йөриләр иде мөселман дини бәйрәмнәренә дә, Камил хәзрәт тә православ дини әһелләре белән аралаша, һәм алар әйтәләр иде, безнең бит уртак дошманыбыз бар. Ул иблис. Менә без аңа каршы бергә көрәшәбез дип. Көрәшү юллары бит төрлечә. Без 5 вакыт намазда, алар үзләренең дини юлларын һәм бер-беребезне үгетләмибез. Ул уртак дошман иблис белән ничек көрәшергә. Шуңа күрә менә уртаклыкны ансында бердәм булырга кирәк, инде башка кешегә үз кагыйдәләреңне ничектер такмау, ул акыл, тәҗрибә таләп итә һәм тынычлыкта яшәүнең юлы шул гынадыр. Тагын бер истесем килә иде. Менә мәдәният буенча безнең кеше бит яши өйрәнә. Менә безнең халкыбыз да ул бер-беренең өчен шатланырга өйрәнгәндер. Шушы көннәрдә республикабызда бара менә мәдәни башкала дигән проект. Һәрбер район килеп үзенең осталыгын күрсәтә. Берничә районныкында булырга туры килде, әйтик Аксубайларныкында. Залда күбесенчә татарлар бит инде. Татар номерлары менә дигән булды, матур булды. Әмма чуашлар чыгып, аларныкы да әйбәт килеп чыккач, татарлар шатланып чаптылар инде кулда. Юк, киресенчә, теге күршеңнеке дә әйбәт булгач тагын шатланасың. Әгерҗеләрдә удмуртларныкы шәп килеп чыкты. Куандык инде. Мариларныкы әйбәт килеп чыкты. Тагын да ныграк куандык. Менә ул бер-берең өчен шатлану шулай кирәк. Чөнки минеке яхшы, аныкы начаррак булсын дисәң, бу өйдә шулай тынычлык юк. Менә бу дуслыкта, халыклар дуслыгында ике як эчендә файда бар икәнен сәяси, миндер экономик якта аңлатырга җиңел, һәм шуннан да шушы мотивация булганда дус булуда ничектер җайлырак кебек. Файдалы. Дин ягыннан отышлырак. Менә дин ягыннан тагы бер китеп куеп булырлык сүзләре әйтә аласызмы? Хәзрәт Коръәндә нәрсә әйтелгән? Хәдисләрдә менә халыкларның бергә яшәү турында. Бармы менә ачык мисаллар шул хакта? Әлбәттә, алар бик күп, хәтта Алла сакласын, ләкин менә без күрәбез, теге сугышлар бара бит дөньяда, хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди, сугышлар вакытында да аларның иләһләрен, аларның гыйбадәт ханаларын тимәгез ди. Чөнки Раббыбыз Алла нәрсә ди, сез ди ялгыш аларның иләһләрен сүксәгез, алар ди Аллаһ турында начар әйтерләр. Менә Алла Тәала хәтта менә шушындай тел белән дә, гамәл белән дә, эш белән дә бер-берегезгә зыян китермәгез. Алла Тәала әйтә, син зыян китергәч, сиңа зыян китерәләр. Бит шуна Аллага шөкер, әлбәттә ул киртәсе дә бар. Кайсысын без менә мәсәлән дин ягыннан бар бит катнаш гаиләләр. Шунда инде таләпләрен дә Раббыбыз Алла куя. Мәсәлән,
гаилә башлыгы ул мөселман булгач, ул башка дин вәкилләрен ала. Ләкин кызыбыз ул башка дин вәкилгә чыга алмый, чөнки балалары кем булыр, тәрбиясен кем бирер дип, менә Аллаһ Тәала шунда таләпләрен куйгач, без аны да игътибарга алырга тиешбез. Ягъни менә әлбәттә күрше хакы, Аллаһ хакы, аны без беләбез, һәм гаилә эшендә дә менә әгәр дә берничә милләт кушылган икән, анда да без үзебезнең татарлыгын, үзебезнең мусульманлыгын без онытмаска тиешбез. Аннан кавымнар белән яраттым дигән бар бит инде безнең. Шул кавымнар итеп һәм тәарафу, шушы бер-берегезне күрер өчен, өйрәнер өчен, белер өчен. Хикмәте дә шунда димәк. Хәтта Җумга сүрәсендә Раббыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям Җумга намазын укыгач, фанташиру фил ард, җир йөзендә йөрегез, өйрәнегез, карагыз ди. Аллаһ Тәала менә, әлхәмдүлиллаһ. Инде Илнар сәясәт белгече буларак, менә көн чыгышка йөз тоткан вакытта, үзебезнең динне дә онытмыйча, хәләл тормышта алып барып, шул вакытта дөньяви илдә яшәүебезне онытмыйча, милли кыйммәтләрне онытмыйча яшәүдә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш синеңчә? Иң беренче үзеңне хөрмәт итү. Иң беренче. Үзеңне хөрмәт итсәң, сине калганнар да хөрмәт итә. Үзеңне хөрмәт итмәсәң, үзеңне мәнфәгатьләреңне иң башта куйсаң, калганнар да сине соңга сугачак. Менә гади тормышта да шулай ук, һәм милләтләр арасында да шулай ук. Үзеңнең позицияң булса, калганнарын да син шулай хөрмәт итә башлыйсың. Шуңа күрә монда бер кашан да теге дуслык тип бер-береңне кимсетеп, соңга сукмаска килмәскә кирәк. Бездә инде ишкына әйтәләр, әйдәгез дус булайык, әйдә моны күз ябайык, монага күз ябайык. Юк. Проблемалар булса, аларны шишергә кирәк. Чөнки проблемаларны син шишмәсәң, яшерсәң дә, ул бер мәнне чыга, ләкин ул куркыныч иттереп чыга. Мин инде дөнья күләмен әйтмәйм, безнең Советлар Союзының тарихына гына карасак шуны күрсәтә. Шуңа күрә Рәсәйдәме, бүтән илдәме милләтләр проблема бар икән, аларны шишергә кирәк, аларны яшермәскә кирәк. Инде менә безгә бу менә әйтеп киткән теге бәйрәмнәр үткәрү, фольклор, ул әлбәттә кирәк, ләкин аның белән күбрәк иҗтимагый эшмалар шөгыльләнергә тиеш, дәүләтнең инде менә бу проблемаларны шишергә. Чөнки мин әле соңгы арада гына еш кына ишетәм, менә әле ялгышмасам, элекеге безнең Госдумада милләтләр комитетының җитәкчесе Семигин дөрес әйткән иде. Ул дәүләттәге күп структуралар регионнарда бәйрәм үткәрү, фестивальләр үткәрү, шуның белән шөгыльләнә. Киресенчә, алар милли мәгариф, мәдәният белән дәүләт уровеньда шөгыльләнергә тиешләр. Менә мин шул сүз белән тулысынча килешәм. Яхшы, әйдәгез, әлеге дә баягы алга бер караш ташлап алыйк. Бигрәк тә хәзер менә без яратып сөйләгән сүз күп полярлы дөнья. Менә шушы кысаларда нәрсә көтә безне алдагы 10-15 елда. 10-15 елда мин күпчелекте кеше әйтәдер, глобализация бара, халыклар югала, мәдәниятләр югала, әлбәттә ул процесс бара, ләкин көчлерәк халыклар, көчлерәк мәдәниятләр арасында минемчә конкуренция юкка чыкмас, чөнки әлеге көндә тенденция яңадан милләтләрнең күтәрелү, дәүләтләрнең яңадан күтәрелү, чөнки менә әйтәләр теге дәүләтләр юкка чыга, транснациональ корпорациялар дөньяны ала, ләкин ансы да дөрес түгел, дәүләтләрне көчәү бара, шул ук милләтләр арасында да үз-үзеңне хөрмәт итү, ниндер күтәрелү, мин үзебезнең татарлар арасында гына менә соңгы 5-6 елны искә төшерсәм, ул наверное афган татарлары шундый ниндидер үрнәк булды миңа, чөнки күрәсез бит инде юкка чыккан булмаган халык, төркемебез, безнең милләттәшләр, алар ничектер үстеләр, барлыкка килделәр һәм безгә ниндидер үрнәк бирәләр, нинди авыр хәлдә булсалар да, телегезне югалтсагыз да, ләкин ишегездә, башыгызда миллилек булса, үзеңне хөрмәт итү иң мөһим булса, син яңадан яңарыш юлына баса аласың. Сез ничек күрәсез, Эрик әфәнде? Бу әлбәттә катлаулы сорау. Бер яктан шәхеснең роле арта. Һәр дәүләттә дәүләт белән, әмма шәхес бит бер дәүләттә дә яши ала, әгәр дә ул конкурентлык шәхес икән, ул икенче дәүләттә дә яши ала. Шушы саммит кысаларында Казанда күп кенә галимнәр булды һәм кызыклы бер фикер яңгырады. Ул да булса, менә дәүләт ара мөнәсәбәтләр, җәмгыять ара мөнәсәбәтләр бүгенге чорда хәтта деградация кичерә. Менә без ялгышабыз, әгәр дә уйласак, без менә гел алга барабыз һәм камилләшә барабыз дип. Кызганычка каршы, кайбер галимнәр фикеренчә, киресенчә деградация, кире кайту бара. Без югарырак баскычта тора идек, күпмедер вакыт элек, ә менә түбәнгәрәк төштек. Шуңа күрә гел яхшы булыр дип әйтеп булмый. Кызганычка каршы менә шушы үзгәреш чорында яшибез. Әмма үзгәреш чорында да кем өскә калкачак? Көчле милләтләр, үзебезнең милләтебез көчле булу,
һәрбер шәхестән тора. Һәрберебез көчле булыйк, уңышлы булыйк, димәк, менә милләтебез көчлерәк булыр. Шундый киңәш кенә биреп буладыр. Бу киңәшләр бу теләк тә инде һәрбер милләт чыннан да үзен һәм башкаларны хөрмәт иткән җирдә генә башлана дуслык, халыклар бердәмлеге, без бүген сөйләгән, бердәм булыйк дигән теләктә саулашабыз сезнең белән дә. Әйе, шуннан да бәйрәм белән һәр барчагызны да республикабыз алга таба да көчле өлкәләрнең берсе булып калсын.